Рәмзия Ғабділхакова. Тау артында құяш бар. Автобус магнитофонынан үзәкләрне зәрлек моң ағыла. Үз яғыма қайтсам, җиргә ятып тыңлар идем үлән үскәнен. Тыңлар идем чалгы тавышларын, кичке җылы җилләр искәнен. Әйтерсең лә минем кайтуымны белеп, махсус җырлыйлар. Кем язган икән бу җырны? Чит җирләрдә тилмереп йөреп, туган ягын өзелеп сагынган бер бичара җандыр инде. Нишләп элек ишеткәнем булмады икән? Әллә ишетеп тә тыңламаганмынмы? Әллә бу яңа җырмы? Үз ягыма кайтсам, ялан аяк эзләр идем тәүге юлымны. Язып та куйган, әй. Күңелеңә ишелеп төшкән сагыш болытларын бер юлы күтәрә алмый, барган җиреңнән җиргә сузылып ятып, тәгәри еларсың валлаһи. Шу, Наргизә, син сөйлисеңме моны? Синме ул туган ягын сагынып кайтучы нечкә күңелле, хисле зат? Мин ул. Мин. Күрмисезмени? Күзләрем дымлы. Йөрәгемнән, бәгыремнән тамган яшьләрне беркем күрмәс. Беркем күрмәс. Кеше күрсен, тамаша кылсын өчен түгел алар. Үз хәлемне үзем генә беләм. Үзем генә аңлыйм. Чит җирләрдә ни югалттың, Наргизә? Ничә еллар буе нигә каңгырып йөрдең син анда? Ни эзләдең? Ни таптың? Әгәр автобус тулы халык булмаса, сулкылдый рәхәтләнеп елар идем. Үз ягымның җылы, йомшак туфрагына йөзем белән капланып, шу бүләннәрен үбә елар идем. Ник булай әкрен барасың бу автобус? Ниһаять безнең тукталышка да килеп җиттек. Автобустан төшеп, бала чактан ук таныш юл чатында ялгызым басып калдым. Безнең авылга илтүче таш юл озын тасма булып офыктагы ак болытларга барып тоташа. Юлның ике ягында да ямь-яшел иген диңгезе чайкала. Күптән түгел яңгыр явып узган ахыры. Җир дымлы, ләкин шундый җылы, һәм ул җирдән ни гаҗәп бал исе килә. Исәнме, ватаным? Мин туфлиләремне салып кулыма тотам да, басу кырындагы такыр юл буйлап авылга таба атлыйм. Аякларыма җир җылысы ягыла. Йөземне, чәчләремне йомшак җил иркәли. Ул җил иген исләре, баллы чәчәкләр, дымлы чирәм исләрен алып килә. Гүя өр-яңадан ялан аяклы бала чагыма, кояшлы ваемсыз бала чагыма кайтып төшәм. Исәнме, ватаным? Бу иксез-чиксез басу кырлар минеке. Бу аяз күк, якты нурлы кояш минеке. Алтын нурларга манылган офыкта, шул офыкларга тоташкан яшел болыннар, зәңгәр таулар да минеке. Бу җылы, дымлы туфракта, юл буенда үскән ялгыз каен да минеке. Бу минем ватаным. Моннан мине беркем дә, беркайчан да кумаячак. Беркемнең дә миңа килмешәк дияргә хакы юк. Мин хәзер беләм, һәр адәм баласының ватаны кендек каны тамган туфрактан, тәүге тапкыр аяк баскан сукмактан, тәүге тапкыр учларына алып эчкән чишмә суыннан башлана. Ашкына авылыма кайтам, туган авылыма. Бала чагым, яшьлегем иленә кайтам. Күңелемә тулган хисләрем күзләремнән шатлык яшьләре булып тама.
Иңнәремдә гүя очар канатлар талпына. Мин шулай сагындым микәнни? Мин дә шулай сагына алдыммы? Алда мине күпме күрешүләр көтә? Күпме гаепләүләр, аңлашулар. Ләкин барыбер йөрәгемә кунып бәхет кошы сайрый. Үз ягыма, үз илемә кайттым. Исәнме, ватаным? Юлдан борылып авыл урамына килеп кергән Шүк һәр кайтучыны иң беренче булып зират каршы ала. Элек әни исән чакта аңа әллә ни игътибар иткән юк иде. Каберлек тарафына күз дә салмый, рәшәткәләренә ышкылып диярлек ашыга-ашкына гамсез генә үтеп китә идем. Кыйма белән әйләндереп алынган бу биләмә күңелдә бернинди сагыш уятмый. Эчендә кайын, сирень, миләш, чыршылар үсеп утыргангамы, бары матур тын бакча булып кына тоела иде. Без бала-чага җәй көннәрендә анда кирип чәчәктер, җиләктер җыябыз, агачларга үрмәлибез, куаклар күләгәсендә эссе кояштан качып, серләшеп ятабыз. Каберлеккә күз колак булып торучы Фәсхетдин бабайның безне ни өчен ачулануын аңламыйбыз. Кулына тал чыбыгы тотып куып йөрүеннән кызык табып көләбез. Бер аягына аксап титаклаучы бичара картны ирештерәбез, үртибез. Хәзер аңлыйм. Каберлек шул ук авыл ул. Авыл халкы әкрен генә шунда күчә бара. Кемдер чират белән, кемдер чиратсыз. Тик чиратсыз китүчеләрне бер кем гаепләми. Киресенчә, кызганалар гына. Әнине шунда калдырганнан бирле каберлеккә караш үзгәрде. Фәсхетдин бабайның артыбыздан бәддугалар укый-укый, ни өчен куып йөргәнен хәзер инде яхшы аңлыйм. Зират уен мәйданы түгел. Анда адым сайын кемнеңдер соңгы куышы, мәңгелек йорты. Гәрчә аны вакыт җир белән тигезләп куйса да, хуҗаларын борчып, каберләрне таптап йөрергә ярамый. Каберлеккә башка яулык бәйләп, гәүрәтләрне каплап, ару тән белән генә керү тиеш. Әбием бу турыда әллә ничә тапкыр кисәтте. Минем өстә исә шалбар белән кыска җиңле футболка гына. Сумкамнан кофтамны алып кидем. Фатыйма апаның бүләге алт өстәге ефәк яулыкны башыма бөркәндем. Әйберләремне капка төбендә калдырып, каберлеккә аяк бастым. Борыныма сагындырган тансык ис, яшь үлән, җиләк исләре килеп ягылды. Бала чактан таныш үзебезнең авыл һавасы. Исәнмесез, авылдашлар, дидем мин әкрен генә. Нигә шулай дидем, үзем дә аңламыйм. Исән кеше монда ята димени. Элек әнинең кабере кырыйда иде. Ә хәзер эчтә, уртада калган. Ул рәттә яңа каберләр пәйда булган. Бу тыныч төтенсез авылга тагы кемнәрдер күчкән. Мин яңа каберләргә күз салмый туп-туры әнинекенә юнәләм. Саумы, әни. Мин кайттым. Кабер өстендәге чыршы чардуган биеклеге булып үскән. Тик ул шундый сыйык, кайбер ботаклары бөтенләй шәрә калган. Яңа ел бәйрәме өчен киселгән чыршы түгел, тамырлары җылы җир куенында юк исә. Ни җитми икән соң аңа? Карашымны шул чирләшкә чыршыга төбәп, тезләремне кочып, куе йомшак чиремдә утырам. Еламыйм да, бер ни уйламыйм да. Гүя үзем дә бер җансыз мәетмен. Нигә шулай? Әллә әнием миңа рәнҗеп ятам икән? Кичер мине, әни.
Юк. Күңелдә бер нинди дә җавап юк. Әллә нинди авыр бушлык. Йөрәгемә үземдә аңламаган шом үрмәли. Каберлектәге тынлык та шундый шомлы. Башыма бик сәер уйлар килә. Бәлки, бу кабердә әни бөтенләй юктыр да. Кабер өстедә күптән каралмаганга охшый. Чыршы биеклеге булып чүбүләннәр үскән. Чардуган буяулары кубып төшкән дә, ала-кыла булып шыксызланып калган. Таштагы язу да уңган. Онытканнар әнине. Аптыраганнан карашым янәшәдәге кабергә төшә. Анысы да чүбүләненә күмелеп утыра. Аның да чардуганы ала-кыла. Әллә соң безнең авылда кабер өсләрен карап тәрбияләп тору гадәте беткәнме? Кем ята икән бу кабердә? Кызыксынып таштагы язуны укыйм. Мидхәт Габделбарый улы Солтанов. 20.08.1942. 23.01.1992. Кем соң әле ул Мидхәт? Минем әти дә Мидхәт исемле. Ләкин ул үләргә тиеш түгел. Юк, минем әти берничек тә үлә алмый. Яшь бит әле ул. Алайса кем соң ул Мидхәт? Безнең авылда башка Мидхәт юк лабаса. Бер кулым белән әнинең, икенчесе белән әтинең кабер чардуганына чытырдатып ябышкан килеш катып калам. Мин кеше түгел. Мин таш. Бер кайчан айнымаска. Шулай ташка әйләнеп, бу дөньядан мәңгегә югалырга кирәк. Әти белән әни янында калырга. Ничек тә айнымаска. Тормыш, ташла мине. Үлем, юатучым, коткаручым. Ал мине. Ал тизрәк үз кочагыңа. Мин таш. Мин таш. Мин таш. Шул чак каршымда сары шәүләләр пәйда була. Бер-берсенә 2 тамчы судай охшаш 6-7 яшьлек малайлар. Әллә бер генәме? Күземә шулай 2 булып күренәме? Әллә булар җиргә җибәрелгән фәрештәләрме? Арвахлар йортында ни булмас. Эчемә җылы керә. Бер дөньядан икенчесенә күчеш башланды. Мин китәм. Мин котылам. Узакламый барысы да үтәчәк. Барысы да бетәчәк. Алда мәңгелек тынлык. Мәңгелек тынычлык. Апа, исәнме? Фәрештәләр миңа ашыгыч битараф караш ташлап, каберләр артында югалалар. Шул 2 сүз мине айнытып җибәрә. Таш булып каткан миемә ук булып сораулар килеп кадала. Кемнәр булар? Нишләп йөриләр биредә? Карале нинди зур җиләк. Айратның колагы хәтле. Алдама, андый җиләк булмый. Мин кабат фани дөньяга кайтам. Сары футболкалы бу чибиләр бер нинди фәрештә түгел. Каберлеккә җиләк җыярга кергән малайлар гына. Аларны күргәч, Илнар искә төшә. Кайда ул хәзер? Кем белән? Әти үлгәч Кифая киткәндер. Илнар әби белән калгандыр. Әби, ул исәнме соң? Бәлки инде ул да... Бу куркыныч уй мине урынымнан кузгалырга мәҗбүр итә. Кабаланып яңа каберләрне карый тикшерә башлыйм. Курка шикләнә ташка уелган исемнәрне укыйм. Айнур әби, Лотфулла бабай, Сәкинә әби, Рабига апа. Фәрәш. Рабига апа. Кифаяның әнисе иш бу. Димәк ул да... Я Алла.
Шул арада күпме кеше китеп барган. Бусы кем? Бу кабердә бер нинди таш та, язу да юк. Кем кабере бу? Кемнеке? Эчем шу итеп китә. Әгәр әбинеке булса... Башымнан әти турында караңгы уйларны куа-куа, бакчалар артыннан туган йортыбызга ашыгам. Әлегә мин әти турында уйламаска тиеш. Әлегә мин бу хәсрәтне аңларга, кабул итәргә әзер дә түгел. Аннары, башта энемне күрергә кирәк. Безнең бакчада кемдер эшли. Бәрәңге күмә бугай. Кифая дисәм... Юк, аңа охшамаган. Кифая озын буйлы, җинак гәүдәле иде. Бу апа юан, тәбәнәк тә. Бәлки берәр туганы кайткандыр. Аның белән тигезләшкәч кычкырып исәнләшәм. Исәнмесез, апа? Хатын эшеннән туктап башын күтәрә. Йөзен чытып теш арасыннан гына җавап бирә. Исәннәр әле. Үлмәдек. Табак битле, шишенке күзле бу апаны минем гомердә дә күргәнем юк. Кифаяның мин белмәгән берәр туганы булса гына. Димәк, ул монда. Бер кая китмәгән. Мин өйгә таба атлыйм. Кинәт веранда ишеге ачыла да, аннан чиләк күтәргән таныш түгел бер абый килеп чыга. Чак кына өстемә юынтык су эләкми кала. Вакытында читкә тайпылып өлгерәм. Я инде, башында акылы булган бәндә шунда пычрак су түгәме? Ишек төбенә чәчеп үрчетмәсәң дә, авылда чебен-чирки җитәрлек. Шулай да абый белән итәгатьлегенә исәнләшәм. Тик ул сәламемне алып вакланмый. Миңа канәгатьсез караш ташлый да, кабат өйгә кереп китә. Бик үк айнык түгел, ахыры. Кем син? Танымыйм. Ник безнең бакча аша йөрисең син? Бакчадагы хатын иземә басып артымнан кергән икән. Сез кем? Ходай бәндәсе. Мин түгел, син миңа килгән бит. Кемгә килгәнеңне беләсеңдер? Мин Кифая апаларга килдем. Шулай диң аны, ату, син кем имеш? Кифая апаңнар 5 былтыр күчеп киттеләр баса. Инде без кайтканга 3нче җәй. Киттеләр? Кая? Наратка бугай. Әби? Ул кайда? Белмим. Монда бер нинди карчык та юк иде. Гүя башыма китереп сугалар. Билгесез кабер әбинеке. Кабер өстенә таш куярга да кеше булмаган. Мин хәлсезләнеп бакча рәшәткәсенә сөяләм. Кайдандыр бик ерактан ят тавышлар ишетелә. Рубис! Рубис дим! Су алып чык әле, моның төсе китте бит. Өйгә алып кирип яткырырга кирәк. Йөрәк ширле булмасын. Җыгыла инде, тот әле, Рубис. Вит шафа! Әни янда, әти янда, әби янда, янгураз да анда, улым да анда. Мин ник монда? Нигә яшәргә? Яшәүнең ни яме, ни мәгънәсе бар? Кем өчен? Ни өчен яшәргә? Мин кемгә кирәк? Илнаргамы? Ул минем дөньяда барлыкны да оныткандыр инде. Аның бит әнисе бар. Кифая аны үзе белән алып киткән. Чынлап та, нигә яшәргә? Ләкин бүлеп тә булмый бит. Уйларыма чуалып, аңгыра карашым белән өй эчен айкап, ят урын җирдә ятам. Бу минем туган нигезем. Бу минем үскән йортым. Диварлар шулук, идән түшәм шулук, тәрәзәләр дә шулук.
җиһазлар, әйберләр генә башка. Һәм ис башка. Йортларның да үз исе була икән. Бу йортта безнең ис калмаган. Хәтта өстемә япкан җәймә мендәрдән дә, бөтен җирдән дә башка ис, ят ис килә. Хуҗалар мине түр бүлмәдәге диванга кертеп салдылар да, хушыма килү белән кулыма бер чынаяк су тоттырып, янымнан китеп тә бардылар. Ятып тор, хәл җый, диде хуҗа апа. Мин бакчага чыгам. Көн бозылганчы бәрәңгемне кәтмәнләп бетерәсе бар. Алар чыгып киткәч, мине уй басты. Баш тулы уй. Авырлыгына чыдар әмәлләр юк. Хит ярып бушат. Алар эзлекле түгел. Гүя алмаш тилмәш сикереп уйныйлар. Уйның әле берсе, әле икенчесе өскә чыга. Барысында 5 куллап тотып, төбе тамыры белән йолкып алып, еракка булга батасы. Тизрәк шулардан котыласы килә. Ниемә кирәк шул хәтле уй? Кайдан килә алар? Мин бер ни турында да уйларга теләмим ләбаса. Әти нишләп үлде икән? Ул бит исәнлегенә зарланмый иде. Ни булды икән аңа? Әгәр урамга чыксам, беренче очраган кеше миңа барысын сөйләп аңлатып бирер иде. Тик мин әлегә беркемне дә очратырга теләмим. Мин куркам. Үз авылыма кайтып, кеше күзенә күренергә куркып качып ятам. Мин үземнең туган җиремдә качак хәлендә. Нигә алай? Чөнки беренче очраган кеше күземә туп-туры карап, йөземә бәреп сорау бирәчәк. Син кайда алагып йөрдең? Нигә тиеңне озатырга кайтмадың? Ник бер нинди хәбәр бирмәдең? Ник якыннарыңны кайгыга салдың? Мин бу сорауларга җавап бирергә әзер түгел. Гаебем артык зур. Мин бит хәтта әтинең хатын да җавапсыз калдырдым. Булай буласын белгән булсам. Авыл халкы киң күңелле, күп нәрсәне аңлый, кичерә. Бел, кызым, авыл халкы бурларны һәм ялкауларны гына яратмый. Кайчандыр әни шулай дигән иде. Мин угры түгел, ялкау да түгел кебек. Әллә угрымы? Мин бит әтиемнең тынычлыгын урлаганмын. Аның үлеменә мин гаепле булсам, ничек яшәргә? Бу гаеп, бу гынахлар белән ничек яшәргә? Ой, башым, бичара башым. Шартлый бит инде хәзер. Нишләргә? Әллә караңгы төшү белән беркемгә дә күренеп тормыйча авылдан чыгып качаргамы? Тегеннән кач, моннан кач, мәңгелек качак булып гомер кичерергәме? Үз илендә урын тапмаган җан кайда сыя? Юк, булай ярамый. Бар кыюлыгымны җыеп урамга, авылдашларым каршына чыгып басарга кирәк. Ничек теләсәләр шулай гаепләсеннәр. Нинди җәза бирсәләр дә риза. Ни югалтам? Нәрсәдән куркам соң әле мин? Таш белән бәреп үтерсәләр сөенер генә идем әле. Тик андый җәза юк шул. Хәзер сүз белән генә үтерәләр. Тик бу котылу түгел. Сүз кайчакта үлемнән дә куркыныч. Җаның гына үлә. Әтәнең еллар буе үзенә урын тапмыйча, җир өстендә аптырап каңгырап йөри. Ул тәндә баш та бар бит әле. Баш булган җирдә тынычлык була димени. Аны уй басса, акылдан язуың да бар. Нидер эшләргә кирәк.
Авылдашлар каршына басып җавап тотар өчен бер нәрсә уйлап чыгарырга кирәк. Уйла, Наргизә, үзеңне акларлык бер әрәкият уйлап чыгар. Димәк шулай. Син авылга кайтырга юлга чыгып бастың. Очраклы машинага утырдың. Аның Женя икәнен әйтү кирәкмәс. Бу уятсыз бәндә сине урманга алып керде, көчләмәкче булды. Сез бик озак тарткалаштыгыз. Шулай булдымы? Булды. Син йыгылдың, аңыңны югалттың. Шуннан инде берни дә хәтерләмисең. Имеш исеңә килгәч кабат юлга чыккансың. Кемдер сине каядыр утыртып киткән, үзенең хатыны иткән. Син шунда яшәгәнсең. Аннары синең улың туган. Булар дөреслеккә якынмы? Якын. Аннары ул машинага тапталып үлгән ди. Улың чынлап та үлде бит. Бусы да дөреслеккә туры килә. Бу хәсрәттән синдә шок булган. Шуннан соң имеш югалган хәтерең дә кайткан. Киноларда шулай күрсәтәләр ич. Аннары син кинәт барысын да исеңә төшергәнсең. Һәм шунда ук җыенып авылга кайткансың. Менә шундый кичкенә генә, матур гына ялган. Минем башка чарам юк. Алдашырга туры киләчәк. Ничек инде йөз йортып, әтигә Кифаяга үпкәләп киттем. Бер хәбәр бирмичә читтә качып яттым дип әйтмәк кирәк. Мине кем аңлар? Аңламас. Чөнки әтинең дә Кифаяның да минем алда бер гаебе юк. Их, әти исән булса, ул исән булсамы, алдына тезләнеп, башымны җиргә бәрә-бәрә гафу үтенер идем. Кайыш белән тотып ярса да телемне тешләп каршы дәшмәс идем. Мин әтидән теләсә нинди җәзаны да алырга риза. Нигә китәргә ашыктың син, әтием? Нигә кызыңны көтмәдең? Мин сине сагынып кайттым бит. Ничекләр яшим хәзер сездән башка? Бу аерылды. Сулкылдап еларга тотындым. Күздән кайнар яшьләр күбрәк аккан саен, башым җиңеләя сыман тоелды. Шулай елый йоклап та киткәнмен. Мине ис уятты. Кыздырган бәрәңге исе. Шул ис борынымны иркәләп үртәп, аш казанына хәтле үтеп керде дә, тегесе ду килеп ашарга дәгъвалый башлады. Үлеп ашыйсым килә. Фатыйма апаның бер кайчанда бәрәңге кыздырганы юк иде. Каян алды икән шул хәтле бәрәңгене? Минем инде 100 ел буе кыздырган бәрәңге ашаганым юк. Шул ис йокыдан айнырга, күземне ачарга мәҗбүр итте. Бүлмәдә дөм караңгы иде. Миңа бик куркыныч төш керде. Авылга кайтканмын икән. Имеш каберлеккә кергәнмен. Имеш анда әтинең кабере дә бар. Ул үлгән икән. Я Алла, әлдә ярый төш кенә. Әлдә ярый уяндым. Фатыйма апа тизрәк ашарга чакырсын иде. Шундый ашыйсым килә. Әллә чакырганын көтеп тормый, үзем чыгыйм микән? Сәгать ничә соң? Иртәме бу, кичме? Уянгач торырга кирәктер инде. Мин урынымнан кузгалдым. Шул чак ишек ачылган тавыш ишетелде. Ниндидер ят тупас тавыш кемнедер ачулана иде. Кабырсым әле шул хәтле өлгерерсең. Ашка бетүең түгелдер. Туймас бирән булдың инде, чистый. Куркуымнан куырылып, кабат урынга сеңдем. Кем бу? Нишләп йөри бездә? Кемне шулай ямсыз итеп ачулана? Прәс дим! Буталма аяк астында! Шул чак мин айнып киттем. Төш түгел бит бу. Төш түгел. Барысы да чын. Өнлә баса.
Авылга кайтуым да, әтинең үлеме дә, бөтенләй чит кешеләрдә йоклап ятуым да. Ник уяндым? Йоклаган килеш үлеп китмәдем икән. Ник кенә уяндым мин? Мәшедән үч алма, аның гаебе юк, диде ир тавышы. Бу кызый бездә кунамы? Кунар инде, төнгә каршы куып чыгарып булмас. Шишендереп китмәсә ярыйла. Аның уенда ни икәнен кем белә? Әллә нинди бәндә. Кайгырма, мин сораштым, белештем инде. Элек бу йортта торган Мидхәт кызы икән ул. Мин сагайдым. Белешкәннәр. Димәк, кемдер мине күргән, таныган. Качып ятудан мәгънә юк. Минем турыда хәбәр урамга чыккан. Бер кеше белгәнне хәзер инде бөтен авыл беләчәк. Нурсинә кереп күрде, таныды. Шул үзе ди. 7 ел элек югалган булган дип дәвам итте хатын. Үлгән дип уйлаганнар. Нәстә дип кайткандыр. Алай булгач, юлдан язган бер зимагур инде. Күз колак булырга кирәк. Әллә кемнәрне асрап ятып булмас монда. Иртәгә таң тишеге белән чыгарып җибәрәм мин аны. Хәзер йоклый әле. Йоклаганда зыяны тимәслә. Әйдә, картым, ашап алыйк әле. Тук корсакка йокы тәмле була. Мине ашарга чакырмадылар. Калак чыңлаган, авыз чапылдаган тавышларны тыңлап кына ләззәтләнергә насыйп булды. Алай гына тамак туйса икән ул. Шул чак теге җәй искә төште. Кифаяга, мин аны да юксынам икән бит. Ни дисәң дә, үз кеше. Булар кебек җиде ят түгел. Кайда икән хәзер Кифая апа? Жүләр. Мин кат жүләр мин. Үпкәләп, кисезләнеп ни кыландым бит. Имеш безнең йортта чит хатын йөри. Менә хәзер бу тексе бәндәләр урынында Кифая апа йөрсә, сөенер генә идем әле. Ул чаклар. Хәзер менә ул бәхетле көннәрне сагынып еларга гына калды. Әби исән, әти исән. Илнар да шунда уралып йөри. Кифая апа да караңгы чырай күрсәтмәде ләбаса. Ни карашы, ни сүзе белән рәнҗетмәде. Йортта үзебезнеке. Бар кадерен юк белә дип, әбекәем юкка гына әйтмәгән икән. Югалткач кына булганнарның чын бәясен аңлыйсың. Тик соң була шул. Соң була. Шул кирәк сиңа, тәкәббер кызый. Үзеңдә кеше ашаганга селәгәеңне йотып ят инде хәзер. Яхшылап тотып яручы булмаган бит шунда. Булай кыланып, кысыр хәсрәтеңә буылып йөрмәс тә идең. Дивана кыз. Мин бу йортта кала алмыйм. Башка бер минутта кала алмыйм. Урамда кунсам кунам, тик монда түгел. Күземнән тәгәрәгән яшьләрне кул сыртым белән сөртеп алдым да, тегеләр каршына чыгып бастым. Икесе дә ашауларыннан туктап, сагаеп шикләнеп миңа төбәлде. Абый белән сеңел диярсең. Бер-берсенә ничек шул хәтле охшашкан булар. Апакай миңа шикләнеп тә, куркып та карап куйды. Сөйләшкәннәрен ишеткән дип уңайсызланды ахыры. Утыр табынга, тамагың ачкандыр. Хәзер шундый сүзләрдән соң тамактан ризык үтәме? Рәхмәт, ашыйсым килми. Мин китим инде. Кая? Туганнарыма. Туганнарың бармы ни? Алайса, бик хуп, бик хуп. Апакай җиңел сулап куйды. Табак бите майлаган кебек ялтырап, яктырып китте. Ул мине капкага хәтле озата чыкты. Артымнан капканы шапылдатып бикләп тә куйды. Котылдым дигәндер инде. Мин
Бакча кыймасына сөялдем дә, караңгы тәрәзәләребезгә текәлдем. Алар миңа ятим бала кебек буйык, шундый жәл булып тоелды. Гүя мин чыгып киткәнгә үпкәләп, рәнҗеп елыйлар иде. Бабамнардан калган нигез бу. Әтием үзе салган йорт. Кыйма капкаларны да ул кырган. Бакчадагы һәр агач куакны әбием, әти-әнием утырткан. Бу нигездә аларның эзләре уелып, тирләре тамып, кул, күңел җылысы сеңеп калган. Үзләре исән булмаса да, рухлары биредә яши. Бу йортта мин бишектә тирбәлгәнмен, тәүге адым атлаганмын. Шунда бәхетле, ваемсыз бала чагым үткән. Ватан шуннан, туган нигездән, туган йорттан башлана. Туган йорты булмаган кеше ватанның ни икәнен аңлыймы? Аның кадерен беләме? Шуларны уйлап, мин тирән сагышка бирелдем. Күңелем әрнеп сыкрап үртәлде. Үз йортыңда сиңа урын булмасын имеш. Күзеңне ачкач та, җылы кочагына алган туган нигез җанга бигрәк якын. Аны бер дә ятларга бирәсе килми икән шул. Фатыйма апа юкка гына юл буе сыкрап сагышланып кайтмагандыр. Хәсрәт тулы башымны иеп, әкрен генә урам буйлап атлап киттем. Менә хәзер төн уртасында кем ишеген шикләнми курыкмый шакый алам да, кемгә килеп керә алам? Кемгә булсын? Балачак дустым Риммаларга. Ул авылда түгелдер әлбәттә. Ләкин аның әнисе Фәрдия апа мине үз кызыдай якын күрә иде. Без ике йортны бер итеп аралашып яшәдек. Уены да, эше дә, күңел ачулар да гел бергә булды. И ваемсыз бәхетле балачак. Әниле чак. Таныш капканы сак кына ачам. Тәрәзәләр караңгы. Димәк йоклыйлар. Төн уртасында кеше борчып йөрү килешмәс. Әллә шунда баскычта гына үткәримме бу төнне? Сумкамнан җылы кофтаны алып, аркама салдым да, веранда ишегенә сөялдем. Менә шулай, йорт саклаучы тугры эт сыман, ишек төбендә утырыйм әле. Карашым меңләгән йолдыз сибелгән төнге күккә төбәлә. Галәм белән чагыштырганда, җир шары бигрәк бәләкәй икән шул. Кайсы почмагына барып бассаң да, баш очыңда шул ук йолдызлар балкый. Моңлы хисле җаннарның мәңгелек юлдашы алар. Югыйсә юатмыйлар да, җылытмыйлар да. Җиргә салкын саран нурларын түгеп балкыйлар гына. Бар эшләре шул. Көләмме мин, елыйммы? Йолдызларга барыбер. Аларның әтиләре дә, әниләре дә юк. Бер ни тапмыйлар. Тапмагач, югалтмыйлар да. Йолдызларга рәхәт. Бүген кайда кунармын да, иртәгә кай тарафка юл алырмын икән дип баш ватмыйлар. Мин инде йокымсырап киткән идем. Аркама кемдер төрткәнгә уянып киттем. Тырышып этә дә этә бу. Нигә этәләр мине? Кемгә кумаша улыйм? Аннары аңлап алдым. Кемдер ички яктан ишекне ачмакчы була икән. Ә мин аны терәп утырганмын. Кулына комган күтәргән Фәрдия апа килеп чыкты. Мине күрүгә кычкырып җибәрде. Әстәгъфирулла, кем бу? Мин урынымнан сикереп тордым. Исәнме, Фәрдия апа? Мин бу Нәргизә, Мидхәт кызы. Кит аннан. Кешеме соң син? Әллә өрәкме? Кеше. Нур син әйткәне шул. Мидхәт кызы кайткан икән дигәне.
Ышанмадым. Булмас мәйтәм, исән булса, жаны булса, бер кайтып күренер ие. Атасын озатырга булса да кайтыр ие. Ачулана, рәнҗи, гаепли. Ә мин дәшмим. Түзәм. Ни дип акланыйм? Башны яргә дә түзәргә кирәк. Безнең йортка килеп урнашкан чит кешеләр мине тиргәмәде. Аларның мине гаепләргә дә, сүгәргә дә хаклары юк. Ә Фәрди апаның бар. Кыйнаса да каршы бер сүз дә әйтә алмыйм. Шәй куйыммы? Дип сорады Фәрди апа өйгә кергәч. Әйе. Тегеләр эшермәдеме? Юк. Юктыр шул. Аларныкы уйшлаган, Таҗикстаннан кайтканнар. Балалары юк, кеше хәлен аңлаучылар түгел. Гомер буе үз алларын катыклап яшәгән халык. Кифаян әйтер идем, тапты бит йорт калдырыр кеше. Яхшы түлиләр имеш. Безнекеләр кая китте соң? Наратка. Шуннан квартир сатып алган бит Кифая. Яхшы эшкә дә урнашкан. Әнисе дә, Митхәте дә үлгәч, никтер китәргә ниятләде шул. Һич тә җибәрәсебез килмәде дә бит. Яхшы күрше, дөнья бәһәсе ул. Булар белән ботка пешми. Капкаларына хәтле биклиләр бит, гомердә булмаганны. Бер кем белән аралашмыйлар. Мин дәшми генә тыңлыйм. Чөнки авыз буш түгел. Ашыгуым җиткән икән. Яхшы түгел дип тә тормыйм. Алдымда ни бар, шуны умырам гына. Аша син, аша. Бала, әтиеңне дә күрми калдың инде. Шул хәтле көтте бит сине бичара. Хәсрәтеннән суырылып төште тәмам. Рәзе шулай ярый инде, башсыз. Бала чага дип юкка гына әйтмиләр шул. Чага, ничек кенә чага. Ишәлегеңне суыра. Койларда йөреп беттең соң син, җафа капчыгы. Фәрди апаны алдау уят. Ләкин уялып булса да, күземне аның үткен карашыннан яшерә-яшерә, уйлап чыгарган әкиятемне сөйлим. Белмим, әллә ышанды, әллә ышанганга сабышты. Кире кайтарып берни сорамады. Ярар. Буласы булган. Шумасы шумган. Үткән эшкә салават. Алдагысы хәерле булсын. Калганын иртәгә сөйләшербез. Ятып йоклыйк әле. Иртүк көтүгә торасы бар. Төн уртасында кеше куркытып йөрисең. Аны башта үземә килергә ярамаган. Шит кешеләр түгел ич дип сукрана-сукрана сүзгә нокта куйды Фәрди апа. Бу йортта миңа рәхәт иде. Бу йортның исе миңа бала чактан таныш. Күңелемә тансык иде. Икенче көнне мин барысын да белдем. Яхшысын да, яманын да. Бер шатлыклы хәбәр бар. Әби исән. Әтинең вафатыннан соң Миндар абый аны үзләренә Әлмәткә алып киткән. Әбинең исән булуы миңа җан өрде. Күңелгә канат куйды. Югыйсә теге билгесез кабер котны алып гел күз алдымда тора иде. Ул кабер әле 2 атна элек кенә 93 яшендә вафат булган Хөсни Җамал әбинеке икән. Аның бер кеме дә юк иде. 2 улы да, ире дә сугыштан кайтмаган. Түбәнештәге иң кырый кечкенә генә бер йортта япа-ялгызы яшәп ята иде. Кабер ташын куйдыруны авыл советы үз өстенә алган икән. Без Фәрди апа белән бәлеш салырга җыенып йөрибез. Ул ит турый, мин бәрәңгәр чим. Мин Салих абый эшкә чыгып киткәндә йоклаган идем. Ул мине күрми калган. Ә Фәрди апа аңа берни әйтеп тормаган. Ләкин авылда мин кайтканны беләләр. Телләрендә мин генә димеш. Авылда шулай бит. Иң яңа хәбәрләр көтү куган чакта биреләнә башлый. Төшкә гөрләп чәчәк ата. Кичкә җимешләр әзер була. Сине мактаучы юганда, дип юатты мине Фәрди апа. Тетмәңне тетәләр, түз генә.
Шейнерләр дә туктарлар әле. Тукмарлар да туктарлар дисеңме? Бигрәк җилбәзәк булдың шул, Наргизә. Кемгә охшагансыңдыр? Әниең нинди сабыр, төпле хатын иде. Алай булгач әтигәдер инде. Ул бит дип сөйли башлаган идем. Фәрдия пашып туктатты. Үлгән кешене хурламыйлар. Үз гөнаһы үзенә. Син, кызыкаем, үзең турында уйла. Ярар, буласы булган, үткән биткән. Үкенеп тә кайгырып кына файдасы юк. Исән кешегә яшәргә кирәк. Ходай ярдәм бирер әле. Сине Римма күрсә, егылып китәр инде. Исән булуыңа өметләнмәде бит ул. Аның дус кызын юлда шулай мәсхәрәләп үтергәннәр. Мин дә чак үлмәдем инде. Анысына ышанам, ди Фәрдия апа. Только хәтер югалттым дип кешегә сөйли күрмә. Барыбер ышанмаслар. Мидхәт кызы акылыннан язган икән диярләр. Кайтырга уялып йөрдем диң лутчы. Ярар, шулай итәрмен, Фәрдия апа. Римманың хәлләре ничек соң? Кияүгә чыкмадымы? Чыкты. Кемгә? Югары авыл егетенә. Кияү яхшы. Уллары бар бит инде. Алмазыбыз бар. Юл бала, күрсәң, терекемеш белән бер. Барыбызны да әпипәгә биетә түлке. Римма бер атнага бездә калдырып киткән иде. Кулдан бөтен эш төште. Көне буе шул баланы каравыллап йөрдем. Көтеп тә булай арыган юк иде. Аңа чыдарга. Риммага Ходай ярдәм бирсен. 5 бала үстереп, андый хикмәтне күргән булмады. Римма яраткан кешесенә кияүгә чыккан. Улы бар. Бәхетледер ул. Дөньясы түгәрәктер. Эштән генә аннан көнләшеп тә куйдым. Әмин. Әминем хыяллар җимерелгән инде. Киләчәгемне күз алдыма да китерә алмыйм. Әтием исән булса, бу кадәр хафаланмас та идем. Теге чакта хатын алгач та йөгереп кайтасым калган икән. Хат белән бергә әтинең тынычлыгын, өмөтен, киләчәген дә яндырганмын бугай. Аныкын гына түгел, үземнекен дә. Ата-анасын рәнҗеткән баланың бәхетен җен урлыйдыр мөгаен. Фәрдия апа, әтигә ни булды соң? Йөрәк белән кинәт китеп барды ул сеңлем. Инфаркт дигәннәр. Замана бәләсе инде. Шул 2 чир кыра бит хәзер халыкны. Ракта инфаркт. Синең өчен дә хәсрәтләнде. Бик бетеренде инде. Теш кысып йөргән белән түгел. Кайгы дигәнең барыбер кайчанда булса йөрәккә китереп бәрә ул. Лутчы кешегә булмаса, учыңа сөйләп бушан. Мин гаепле. Әтинең үлеменә мин гаепле. Гөлзадә артык яраткан икән Мидхәтне. Тәки алып китте бит үзе янына. Кифаяга калдырмады. Алай дисәң, күрәчәгең булса сәбәбе табыла инде аның, ди Фәрдия апа. Әллә мине юатырга теләп кенә шулай әйтәме? Аннары партиясе беткәнгә дә бик борчылды Мидхәт. Гомер буе тырыша төзегән йортың бер мизгелдә ишелеп төшсен әле. Борчылырсың да шул. Авызыннан шул сүз төшми иде бит. Партия. Коммунистларны тәмам әүлиягә санап йөрде инде бер катлы җан. Андагылар барысы да Мидхәт кебек булса, бетмәс тә иде ул партия. Илдә әллә кайчан коммунизм булыр иде. Артык чистный булды шул мескен. Аның кебекләрне бармак белән генә санарлык. Ил син кулына калгач, ил бетә дип көенгән. Шуңа барада инде бик белеп әйткән Мидхәт. Сугыш чукмарлары бит булар, җинсәр хуш. Кара син, шишнәдә ни кыланалар бит. Топтылар дошман. Үз халкын кырып ята иблис. Миндә дөнья кайгысы юк. Күңелгә шом уралган. Зиһен чуалган.
Уй фикерләр җептән өзелеп җиргә сибелгән сәйләннәр хәлендә. Үз язмышым кыл өстендә. Ни йортым, ни барып сыеныр пычмагым, ни таяныр ярдәм кулы сузардай туганнарым юк. Фәрди апа, нишлим икән мин хәзер? Кая барыйм икән? Кая барасың? Кифая янына билгеле. Синең урын анда инде. Йортыгызны сатып, квартира алды бит. Дөрес, үзләренекен дә сатты. 2 йорт акчасы кирип китте. Әле ул да җитмәде ди торган иде. Урамда кала алмыйсың инде хәзер, балакаем. Барасың да торасың. Ничек тә сыярсыз әле. Әйтергә генә ансат. Кифая апа мин юнсезне тансыклап тора ди. Бу сагасыннан да үткәрмәс әле. Хәтием, никләр генә безне ташлап шулай иртә киттең соң син? Әби янына. Миндар абыйларга барсам да якты чырай күрүләр насыйп булмастыр. Анда аждаһа сыман ыжгырып торган Хәмидә апа бар. Әби анда үзе дә энәле телен аркылы тешләп, ыспай песи булып мыштым гына утырадыр. Наргизә, син башта Сәлим янына да барып кара әле. Мин бәрәңгәр чуымнан туктап, Фәрди апага текәләм. Ничек инде? Нишләп инде? Нишләп әле мин Сәлим янына барырга тиеш ди? Башка барыр урыным юк, зинһар мине кияүгә ал, бергә яшик дипме? Ногман абзыең пенсиягә чыккач, уллары янына калага китте бит. Аның урынына Сәлим калды. Кеше хәленә керә торган бик ипле бала. Сабакташларда түгелмесең әле сез? Бергә укыдыгыз бугай. Сәлим? Авыл советы рәисе? Булмасла. Ул бит әле бик яшь. Шундый җаваплы зур эшне ничек ышанып тапшырганнар аңа? Аның белеме дә юк бугай бит, дим гаҗәпләнеп. Бар, нишләп булмасын ди. Казанда укып йөрде ул. Авыл хуҗалыгы буенча. Эшли укыды. Экзамнарга әзерләнергә әтиең булышкан. Икеләнеп кенә сорыйм. Өйләнгәндер инде ул. Юк, тәки ялгызы каңгырып йөри шулай. Авылда калырга теләүче кызлары юк бит аның. Барысы да шәһәргә таю ягын карый. Кемнең тирес астында батып шумып йөрисе килсен. Авыл тормышы нужалы шул. Димәк, Сәлим өйләнмәгән. Шул гомер һаман ялгыз. Сәер. Бит ул кайчандыр мине яраткан иде. Хәзер оныткандыр. Хисләре сүрелгәндер инде. Ничә ел үтте бит. Минем кайгы түгелдер анда. Мин дә алай Сәлим дип üzелмәдем. Сагынудан бигрәк үткәннәр авыл турындагы сагышлы уйларга ияреп уралып кына күңелгә алмашып килеп керә. Үзенең дөньяда барлыгын, кайчандыр тормышымда булуын искә төшерә иде. Кифая янына бармыйм дисәң, авылда буш йортлар бар барын. Әнә Хөсни Җамал астайның йорты бөтенләй иясез калды. Күршеләре Габдрәхим бакчасын үземә алам, йортын абзар итәм ди икән. Булыр да комсызлыгы җитәрлек. Хуҗа табылганчы сөйләш Сәлим белән. Кечкенә генә булса да үз пичмагың булыр. Башта Әлмәт, Нарат якларына әйләнеп кайтыйм әле мин. Илнарны, әбине күрәсе килә. Аннары карармын дигән идем, Фәрди апа ул ниятемә каршы төште. Сузма сеңлем, калган эшкә кар ява. Сәлим белән хәзер үк сөйләшеп хәл итеп кит. Һәм мин киттем. Гаепле башымны еп, Сәлим янына, авыл советына киттем. Кеше кара күзенә чалынасым килмичә, Фәрди апалар бакчасы аша су буена төшеп, кычыткан баскан тар тыкырык буйлап аръяг урамга чыктым. Көндез аны барбер урында тоталмассың, кичке якта чыгарсың лутчы дигән иде Фәрди апа.
Караңгы төшкәч дип тә өстәде. Көне буе мин аларда качып яттым. Фәрди апа минем хакта беркемгә әйтмәгән. Шуңа күрә авыл халкы Зимагур кызны китеп барган дип белә. Бу турыда катык йоткысы сорап кергән Карга Мәмдүдәсе дә әйтте. Мидхәт кызы даимәләрдән төн уртасында чыгып киткән икән. Зимагурлык кабер ирәнгәч, нәмәкәенә урын тапмый йөри инде хәзер. Шәһәрдә бандитлар шайкасына эләккән икән ул. Шулар бер кая җибәрмәгән ди. Бурлыкта йөрткәннәр. Дөньясын тиеп кайткан, үзеннән дә зур сумка күтәргән иде ди даимә. Партурык кызлары шулай була инде ул. Ну, сибә бер чакны. Бу әкиятне үзе генә уйлап чыгардым икән. Җын ачуым чыкса да иренемне тешләп түзәм. Тынны да чыгарырга ярамый. Мәмдүдә апа мине күрми. Шуңа күрә теленә ни килде шуны лыгырдап утыра. Гомергә шул булды инде ул. Берәр гайбәт таратасын килсә, Мәмдүдәгә сөйлә. Аңа ләксә, колхоз радиосына эштә калмый дип әйтмәсләр иде аны. Мәмдүдә апа мине, ә мин исә ду китереп аны сүгәм. Кызганыч, тетмәсен теткәнне үзе генә ишетми. Фәрди апа аңа каршы бер сүз әйтми. Ышанган, шак каткан булып тел шартлатып утыра. Шулаймы ни? Кара син аны. Ишеттеңме? Диде ул Мәмдүдә апа чыгып киткәч. Юри сөйләтеп утырдым. Үзең турында ни әйткәннәрен белеп тор. Авыз ачып йөрмәссең. Элекеге доприжиның бер почмагында хәзер авыл советы икән. Икенче почмагында Сәлим үзе яши. Эне сөйләнгәч, бу шулай башка чыккан. Эне сөйләнгән, ә бу юк. Зәйнәбе белән борчагы пешмәгән күрәсең. Күренмәс итә торган башлык юк шул. Кешеләрдән күпме качсам да, кәҗә тыкрыгында очрады берсе. Каршыма килүче ул иратны куркып шикләнеп көттем. Кем булыр бу? Ни дияр? Иңе былай да бер адымнан артмаган тыкрыкны арлы-бирле иңләп, уңга-сулга чайкала-чайкала килүче кеше шыр исерек Әрекмән Гомәре булып чыкты. Минем янга килеп җиткәч, ике кулын канат кебек җәйде дә, йөземә аракы, суган исләре бөркеп, «Эләктеңме, кошчыгым?» диде. «Эләктем, абзый, эләктем», дидем мин. «Әт шулай дигән. Эләгәсез шул, эләктереп торабыз. Эх, алма агачлары, сайрый сандугачлары». Мин җиңел сулап куйдым. Дөньясы түгәрәкләнгән Гомәр абзыйның кайдадыр югалып йөргән Мидхәт кызында бер эше юк иде. Ул мине танымады да бугай. Кунак йортының капкасын ачып кергәндә, Сәлим баскыч төбендә тәмәке тартып утыра иде. Мине күрде. Бик озак дәшми генә текәлеп торды. Аннары тәмәкесенең көлен кагып, әле кичә генә күргәндәй бик тыныч, битараф кына «Син китмәдеңмени?» дип сорады. «Кая китәргә тиешсең мин?» «Моңарчы кайда йөрдең соң?» «Вәт шунда китәсең инде». Балачак, яшьлек дустымнан мондый сүз ишетү дә рәхәт түгел иде. Аның күңелендә минем өчен урын калмаган бугай. Тик сабыр, Наргизә. Ни дип кочак җәеп каршыларга тиешсең әле, Сәлим? Ничә еллар буе бер хат хәбәрең булмасын да, ул сине уйлап сагынып утырсын имеш. Каш астыннан гына сабакташымны күзәтәм. Безнең күрешмәгәнгә 10 еллап гомер үткән икән. Вакыт дигәнең Сәлимне үзгәрткән, ныгыткан, аңа ерләр кыяфәте кергән. Җилкә күкрәк киң, беләкләр таза, яңаклар тулып тора. Өстендә диңгезче тельняшкасы, бәлки флотта хезмәт иткәндер. Ярый алайса, иптәш Гайнуллин, киңәшегез өчен зур рәхмәт. Сез боергач, китәрбез инде дип сөйләнә-сөйләнә, капкага таба борылам. Кыланма, Наргизә, балачага түгелсеңдер. Җитдирәк булырга вакыт. Гомер буе кәҗә кебек сикереп йөри алмассың. Минем тагын хәтер кала. Күр, ничек кылана берәү.
Түрә булган икән. Күземә генә карап, тугры ялчым сакчым кебек артымнан чапкан көннәрен оныткан. Шул чак идарә ягындагы ишек ачыла. Аннан кулларын алъяпкыч итәгенә сөртә-сөртә, чуар күлмәкле таныш түгел бер апа килеп чыга. Булды, энем, юып җыештырып бетердем. Мин китим инде. Сыерым көтүдән кайтмаган иде. Бар, Асия апа. Моңардан тагын ниләр ишетермен икән дип коймага сеңәрдәй булып басып торганда, ни хикмәт, апа мине күрмичә, сәламемне дә алмыйча, бушлыкны сөзгән кебек янымнан үтә дә китә. Сәлим уйларымны сизгәндәй: "Курыкма, сине танымый ул. Читтән кайткан кеше", ди. Сөйләп җибәр инде, классташ. Ни йомыш белән килдең? Урамда сөйләшикмени? Сәлим урыныннан кузгала. Бар, конторга керә тор. Анда ачык. Мин хәзер киенеп кенә чыгам. Контор имеш. Элек монда рәт-рәт карават тезелгән иде. Шунда Женя белән биегән идек. Әби әйткәндәй, әдәм страмы. Искә дә төшерәсе килми хәтта. Уйласам да тәнем куырылып, күңелем өшеп китә. Хәзер бу бүлмәгә бөтенләй башка, эшлекле төс кергән. Уң якта китап шкафлары тезелгән. Түрдә өстәл урындыклар тора. Диварда 2 портрет. Берсеннән мул йөзле, тынык күзле Ельцин елмая. Икенчесендә шулай ук мул йөзле, киң маңгайлы, калын кашлы, хәйләкәр карашлы бер агай. Анысы миңа таныш түгел. Тик урыс түгел икәне чырайына язылган. Кыргызга да, казакка да тартым. Өстенә күлмәк костюм кигән Сәлим керә. Өстәл янына үтә. Түрәләр кыяфәте бар монда. Яшьтәш, сабакташ димәссең дә. Сәлим, сине танырлык та түгел. Исемең белән генә дәшсәм ярыймы? Сәлим елмая. Баягы усал кырыс кыяфәтенең эзе дә юк. Күрүче, ишетүче булса дип кенә шулай кыланган мәллә. Ну, конечно, Наргизә, сорап торасың тагын. Сәлим, бу кем? Дим, дивардагы портретка ишарәләп. Тамаша! Берәү президентны танымый. Әйтсәң, кеше шанмас, валлаһи. Аны бит садик баласы да белә. Менә мин белмим. Алайса таныш бул. Бу абзаң Татарстан президенты. Шәймиев булыр. Үз илеңдә ни барын да белмичә кайларда югалып йөрдең син, юнсез кызый. Бүтән авылны утлы табага бастырдың бит әй. Бу кадәр башсызлыкны көтмәгән идем синнән. Шулай шул. Тилелек шул. Сәлим, әйдә бу турыда сөйләшмик, яме? Булай да авыр миңа. Бик авыр. Мин әтинең үлгәнен белмәдем бит. Белгән булсам, очып кайта идем. Белгәч, каберен күргәч, мин тынып калдым. Чөнки кинәт кенә күңелем йомшарып, күзләремә яшь тулды. Сәлим каршымда һич тә мискенләнеп елап утырасым килмәгән иде. Ниһаять иренемне кысып булса да, бераз тынычландым кебек. Дулкынлануымны сиздермәс өчен карашымны өстәлдә тәгәрәп яткан карандаш кисәгенә төбәп, сүземне дәвам итәм. Мин хәзер кая барып сугылырга да белмим, Сәлим. Барып керер, сыеныр почмагым юк. Үзең беләсең, йортыбызда чит кешеләр тора. Фәрди апа Хөсни Җамал әбинең йортын сорап кара дигән иде дә. Наргизә, син авылда яшәмәкче буласың мәллә? Сәлим тавышында гаҗәпләнү дә, шатлык та бар кебек. Башымны күтәреп күзләренә төбәләм. Кая барыйм соң? Туган авыл бит. Бик шәп булачак бит бу, Наргизә. Әгәр монда калам дисең икән, мин бит сиңа... Мин түземсезләнеп Сәлим авызына текәләм. Нәрсә тәкъдим итәр? Ни дияр?
Ләкин аның җөмләсе ярты юлда өзелеп кала. Хөсни Җамал әбинең йорты беткән инде аның. Түбәсеннән су үтә, нигезе чирек. Бөтен җире сәләмә. Ул йортта яши алмыйсың син. Аны өр-яңадан төзергә кирәк. Кайда эшләргә җыенасың соң, Наргизә? Мәктәптәме? Мин иңнәремне сикертәм. Әлегә белмим. Мәктәптә укытучылар җитми. Кайтмыйлар, тормыйлар авылда. Былтыр Җиһан апаны ата-аналар белән үгетли эшләргә чак күндергән идек. Башкаларына түзәрсең. Математикада укымасалар, шырнадан кала бит балалар. Рәхмәт инде. 60 яшендә булса да ризалашты. Быел булмый, исәнлегем юк ди. Мин математик түгел. Соң башкасын укытырсың. Урыс телен, әдәбиятны. Әнә, Ясир апа пенсияда килеш аптыраганнан эшләп йөри. Җитми укытучылар, балалар жәл. Авыл баласы булай да кимсенеп үсә. Син кал гына, Наргизә. Эш табылыр. Авылда яшәргә ниятем булганга Сәлимнең балаларча сөенеп утыруы күңелне җылытып җибәрде. Яхшы сүзеңә рәхмәт, Сәлим. Эш табылыр анысы, дим. Тик кайда яшәрмен икән соң? Сәлим уңайсызланып башын ия. Яңаклары алсуланып китә. Карашын читкә төбәп, тамак кырып куя. Менә шунда инде. Минем янда. Фәрештәләр җирдә яшәми дип кем әйтте соң әле? Үзем бугай. Бит ялгыш фикер булган. Менә иш. Шуларның берсе күзгә күренмәс ак канатларын култык астына кыстырып каршымда утыра түгелме? Җил кызы Наргизәнең бернинди өмет вәгъдәләр бирмәгән килеш исәнме юкмы икәнен дә белми, кайдандыр, кайчандыр кайтып янына киләсен сабыр гына көткән ди берәү. Сәлимнең сүзе йөрәгемә май булып ятса да, сер бирмим. Уң кулымны күтәреп, балдагымны күрсәтәм. Күр янәсе. Хуҗабыз бар. Куркытма, диде Сәлим. Балдаклы булу, ирле булу дигән сүз түгел әле. Ирең булса, ни эшлим, кайда яшим дип, минем каршыда елап утырмас идең. Ул бар иде. Шулаймыни? Әллә теге урысмы? Кая китте соң ул? Атмаганнардыр бит җенеңне. Шәп әйтте Сәлим. Җен генә түгел. Иблиснең үзе ул Женя. Кайчандыр сагынып назлап кабатлаган шул исемне ишетсәм дә, чирканып куям хәзер. Ятмә корып җирәнгеч ясында үз корбанын көтеп утыручы капкара симез үрмәкүч булып тоела миңа бу исем. Шуны уйлап янып, көтеп газапланып яшәгән ай елларым, яшьлегем жәл. Мәхәббәтнең күзе сукыр диләр. Ут күреп ялкын кочагына атылган сукыр күбәләк мин инде ул. Нигә аны атарга тиешләр әле? Атмыйлар шул. Гаделлек юк бездә. 4-5 ел бирәләр дә вәссәлам, кире чыгаралар. Белмисеңме ни әле син? Сәлимнең йөзенә ачу нәфрәт катыш әрнүле елмаю кунды. Алайса сөен, горурлан. Җан кисәгеңне НТВ каналы күрсәтте. Батырлыгын бөтен ил күрде. Батырлыгын? Нишләгән соң ул? Гаражына кызлар алып килеп, затсыз кинолар төшереп яткан. Анысы гына җитмәгән, бер мәктәп баласын мәсхәрә иткән. Тәмам азган, имансыз. Ярый әле теге чакта. Сәлим сүзен әйтеп бетермәй төртелеп калды. Фәрештән кебек саклап йөрдем бит мин сине. Ул шулай диюгә, Женя белән печән өемендә унаган җәйге караңгы төн искә төште. Шул чактагы хәлләр өчен ялудан битемә генә түгел, җаныма ут капса да,
Уңайсызлануымны Сәлимгә сиздерәсе килми. Бер гөнаһы юк кешедәй тыныч, битараф күренергә тырышып: «Син идеңмени ул?» дип сорадым. «Безнең кызларга кагылма» дип, малайлар белән җыйнаулашып ярдык без аны. Жәл, аз эләккән. Акыл керерлек булмаган. Андый хәшәрәтләрне вакытында сытарга кирәк. Женяны инде 1000 ел күргәнем юк. Бәхетең, диде Сәлим. Әйе, бәхетем. Женя кулыннан исән-имин котылуым бәхет. Әмма теге чакта минем куркаклыгым аркасында йырткыч тиешле җәзасын алмый калды. Явызлыкның юлы вакытында бүленмәсә, ул таулардагы ташкын сыман үрчи, көчәя бара. Әгәр шул чакта шәһәрдән чыгып качмыйча, эшне судка җиткергән булсам, бәлки бу кансыз бәндә әллә кайчан төрмәдә утырыр, башка бер кемгә зыяны тимәс иде. Нигә дип Женяны искә төшерде инде Сәлим? Үткәннәр белән дә җанны кыйнамаса, башка хәсрәтем юкмы? Тормыш юлыма кара күләгә булып сузылып яткан бер килбәтсез зат булды ул Женя. Аның дөньяда барлыгын бөтенләй онытасым килә. Булай да ялгыш хаталарым өчен күпме вөҗдан газаплары кичерәм. Ичем тышым утла баса. Ялгыш өстенә ялгыш. Үкенеч өстенә үкенеч. Ник тормышымның рәте чираты юк? Әллә дөрес яшәмимме? Әнә бит Сәлим нинди акыллы, төпле. Аның бер үкенече юктыр. Тормышы берездән җайлыгына барадыр. Үзе теләгәнчә, алдан ниятләгәнчә. Тик ул да никтер һаман ялгыз. Чынлап та, нигә ялгыз соң ул? Зәйнәбе кайда икән? Сәлимгә генә ирештерергә димәгән. Мин дә аның авырткан сөяленә басып алыйм әле. Ә син нигә Зәйнәбеңә өйләнмәдең? Шуның белән бик кайнар мәхәббәт куерта дигәннәр иде бит. Әллә бурып җибәрдеме? Сәлим башын чайкап авыз йырды. Белмәгән нәрсәң юк синең, Наргизә. Берәрсенең мунча башында шыпырт кына безне күзәтеп качып ятмагансыңдыр бит. Аннары карашымы суланып китте. Башын читкә бурып: «Соравыңа җавап шул. Зәйнәп мине көтмәде», диде. «Урладылар аны. Миннән башка да кызыгучылар булган. Акыллы чибәр кыз иде. Әрәм китте. Хәзер ире белән 2 бала үстереп ята». Зәйнәпне мактап, шундый асыл кызны кулдан ычкындыруына үкенгән сыман сөйләвенә көнчелегем килеп, «Яраткан идеңмени?» дип сораганымны сизми дә калдым. Насыйп булмагандыр күрәсең. Сәлимнең йөзенә шикерсез елмаю кунды. Менә, тугры кияү булып, синең фронттан кайтканыңны көтеп утырырга калды. Тәки җибәрмисең бит мине үзеңнән, Наргизәкәй. Бала чакта ялгыш колагыңны тешләгәнмен ахыры. Чыгасыңмы миңа кияүгә? Белмим, дидем мин. Сәлимнең шулай кистереп соравына, җитди тәкъдименә бу мизгелдә генә җавап бирергә әзер түгел идем. Шуңа да сүзне икенчегә борган булдым. Авылны бик сагындым, Сәлим. Су буйларында йөрисем, талымны күрәсем килә. Тик урамга чыгарга, кеше күзенә күренергә куркып ятам. Кара йөзләрдәге Галимә кебек. Ничек кайтырга инде хәзер, Сәлим? Озатып куйыммы соң? Мин шатланып ризалаштым. Урамда берәрсе очрый калса да янымда ул булгач, төпченмәс бәйләнмәс. Ни дисәң дә, Сәлим шырдый-бырдый кеше түгел. Рәис, җитәкче. Мондый дусларың булу ярый шул. Бәлки, ирем дә булып куяр. Әйтте бит, кияүгә чыгасыңмы диде. Җавабын кистереп әйтә алмасам да, шул сүзе күңелне җылытып иркәләп тора. Наргизә кемгәдер кирәк. Мине яратучы, тансаклаучы бар. Кычытканнарга чагыла-чагыла су буенда шишмә җырын, бакалар талашканын тыңлап йөрдек. Әллә кайда, айлар, еллар артында,
бик еракта калган җәйге бер кич. Шул сукмак буйлап көлешә кайтып баручы әти белән Кифая апа. Әтинең аңа «Мин сине гомер буе күтәреп йөртер идем» дигән сүзләре искә төште. Мине кем күтәреп йөртер икән? Тукта, Сәлимне сынап карыйм әле. Тавышыма йөземә төшелек чыгарып сузып кына назланып дәшәм. Сәлим, инеш аша күтәреп чыг әле мине. Сәлим мизгелдә икеләнеп тормыйча ышыртып күтәреп ала да, ых дигәнче теге ярга чыгарып та бастыра. Җиңел бит син, Наргизә. Гомер буе күтәреп йөрсәң дә була. Әгәр юанаймасаң. Юанайсам суга ташлыйсыңмы дип шаяртам мин. Сәлим көлә. Бер күтәргәч ташлап булмас инде, ничек тә түзәрбез. Талым үз урынында икән. Сиенеп кочаклап алам үзен. Балаша кичерешләре уянып, күңел иләсләнеп куя. Түзмим, туфлиемне салып атам да, мәче кебек өскә үрмәлим. Ә үз уяма кереп утыргач, күңелгә сагыш урала. Никтер елыйсы килә. Эй, кызый, кая югалдың? Төш инде, нишлисең анда? Дип кычкыра Сәлим. Ә мин дәшмим. Ушым белән йөзем каплап, тын гына сулкылдыйм. Елар өчен аулак шәп урын бу. Беркем күрми, комачауламый. Мин үземне кызганам. Үткәннәрне юксынам. Ул чакта әни дә, әти дә исән. Дөньябыз түгәрәк иде. Һаман төшмәгәч, тавыш-тыным булмагач, Сәлим үзе яныма менә. Әллә елый инде берәүләр. Синдә дә йөрәк бармыни? Мин инде сине җансыз дип уйлаган идем. Ул мине юатырга теләгәндәй, иңемнән кочып ала. Көчсезлегемне аңа белдерәсем килмичә, яшь аралаш көлгән шаярткан булам. Председатель башың белән агач башында йөрмәсәң соң. Ә үзем суыктан куырылган чеби кебек аңа сарылам. Назга, җылыга сусап, кемгәдер сыенырга теләгән мизгелем иде шул. Сәлим чәчемнән сыйпый мине юата. Елама инде, бәпкәем. Хәзер кайтыр әнкәең. Кайтмый, дип сулкылдыйм мин. Аннан кайтыр юл юк. Әнием исән булса, елап утырыр идем мени. Кичер, уйламыйча әйтеп ташладым, ди Сәлим. Бераз дәшми торганнан соң серле итеп пышылдап кына дәшә. Наргизәү, телисеңме, мин сиңа бер әкият сөйлим. Әкият? Сөйлә. Әкиятләр яратам мин. Андагы дөнья бигрәк серле, сихри, ямле бит. Әкиятләр илендә гел кояш. Яхшылык җиңә, явызлык җиңелә. Анда кызлар гүзәл, егетләр көчле, ышанычлы. Тормышта да шулай булса икән ул. Алайса тыңла. Тик бераз моңсу, сәер әкият. Бәлки әкият тә түгелдер. Якты тау дип атала ул, ди Сәлим. Һәм әкрен генә сөйли башлый. Яшәгән ди җирдә бик хыялый бер егет. Иртә кичләрнең үзен урап алган дөньяның бер төрле булуына үртәлгән ул. Аның күңеле гел гайре табигый яңалык, серләр, мөгъҗизалар көтеп яшәгән. Тик өметләр акланмаган. Һәр таңда мөгъҗиза күрергә теләп, күзен ачу белән тәрәзә янына ашыккан. Ләкин анда тагы кичәге дөньяны күргән. Бер-берсен алыштырып килгән яз җәйләр, көз кышлар, җирне аклыкка күмгән күбәләк карлар, шул карлар астыннан борын төрткән ямь-яшел чирәм, ак күбеккә баткан хош исле шымыр чәчкәләре, барысы аңа артык гади булып тоелган. Ник яшим соң мин бу җирдә?
Кичә бүгенгә, бүген иртәгәгә охшаш. Төн эчендә берни үзгәрмәгән. Шул ук кояш, шул ук таллар, шул ук йортлар, янәшәмдәге кешеләр дә һаман шул ук. Миңа яңалык кирәк. Гаҗәпләнәсем, сокланасым, шатланасым килә. Бер мөгъҗиза күрсәм, үлсәм дә үкенмәс идем, дип сукранган егет. Аның бу теләге күкләргә барып ирешкән. Көннәрдән бер көнне тәрәзәдән карый да, таң кала кеше. Карт таулар, тар урамнар, иске йортлар артында гаҗәеп зур бер тау пәйда булган. Үзе шундый биек, искитмәле матур, серле икән. Һавада йөзгән болытлар аңа килеп кагылалар да, ак томанга әвереләләр. Ак томанга уралган таудан көмеш нурлар агыла. Ул ерактан ук балкып утыра икән. Кеше тауга гашыйк булган, аңа сокланып туймаган. Якты тау дип атаган ул аны. Тауына караган сайын аның янына барасы, серле ташларына кагыласы, биек түбәсенә менеп хозурланасы килгән. Көннәрдән бер көнне тәвәккәлләп ерак юлга чыгып киткән. Күзе күңеле төшкән хыял тауга карый-карый атлаган ул. Көн барган, төн барган. Тик ни хикмәт? Күпме атласа да, тау якынаймаган. Җитмәсә, көтмәгәндә җил давыл чыгып, кешенең барыр юлын бүлгән. Бик арыган булган егет, хәл алыйм дип киң колачлы карт имән ышыгына килеп утырган. Ә үзе һаман еракта балкып, үзенә чакырып ымсындырып торган гүзәл таудан карашын ала алмый икән. Карый-карый күзләре, кирпекләре талган. Егет йоклап киткән. Төшендә дә ул якты тауын күргән. Аллы зәңгәрле төсләр уйнаган янар ташларга кагылган, каршысындагы горур гүзәллеккә, сихри яктылыкка сокланып карап торган. Шул чаганы мамыктай җиңел, йомшак болытлар уратып алган да, күз ачып йомган арада тау башына менгереп тә куйган. Бишектә тирбәлгәндәй хис иткән егет үзен аягына басуга, бу хәлгә ышана алмыйча үрелә-үрелә аска караган. Тик аста йөзгән ак болытлардан гайре берни күрмәгән. Никадәр югары менсәң дә, барыбер аска карыйсың бит, дип дәшкән аңа берәү. Егет сискәнеп киткән, кирә-ягына күз салган һәм каршында басып торучы үзен күргән. Кем син, дип куркып сораган ул аннан. Синең киләчәгең, дигән җавап ишеткән. Менә инде ничә айлар, еллар шушы тау башында йөрим. Мондагы яктылык та, матурлык, камиллек тә туйдырды инде. Җирне, туган йортымны, үй каршындагы талларымны сагындым. Бу тау тере кешеләр түгел, хыялый җаннар иле. Ә мин ашыкканмын. Җылы җиремнән вакытсыз аерылганмын. Ашан, астагы тормыш күпкә кызыклырак, ямьлерәк. Тик без янәшәдәге матурлыкны, мөгъҗизаларны күрмибез. Чөнки аңа күзләребез, күңелләребез күнгән була. Башны югалткач кына бәһасен кадерен аңлыйбыз. Бел, бәхет тә, иң тансык матурлык та кешенең туган туфрагында. Тик миңа кирегә юл юк. Мин тау башында, салкын ташлар арасында каңгырап йөрергә мәҗбүрмен, дигән аңа киләчәге. Шул чак карт имән төбендә йоклап ятучы егет сискәнеп уянып киткән. Үзенең җирдә, йомшак чирәм өстендә ятуын аңлап алгач, шул хәтле нык сөенгән ул. Еракта балкып торучы якты тауга караган да, мин сиңа барырга өлгерермен, ә хәзер яшәргә кирәк, дигән. Җырлый-җырлый тузанлы юл буйлап туган йортына таба атлаган. Ник дәшмисең, Наргизә? Мин бер мәл җанымны биләп алган сагышлы уйлардан арына алмый торам. Төн үзе дә кешене буты яптырата торган чак. Гүя чын барлык белән хыял упкынына төшеп югаласың. Караңгылык җирдәгеләргә галәмне ача. Баш очында
Әдәм балаларын үртәп, буй җитмәслек ерак йолдызлар җимелди. Алар үз серләрен бик тирән яшергән. Төн дөньяның тынып калган мизгеле. Шул тынлыкта талгын гына аккан инешнең тыйнак җыры да, яфракларның сизелер-сизелмәс шыбырдашканы да ишетелә. Шул тынлыкта үз йөрәк тибешеңне ишетеп сискәнәсең. Әйтерсең, ул сиңа дәшә. Минем хакта онытма, онытма, онытма. Төннәрен кеше күңеле шомлы чиксезлек, сагышлы серле мәңгелек белән кушыла. Башкаларга ничектер, әмма миңа шулай тоела. Җитмәсә, Сәлимнең көйле моңлы тавыш белән сөйләгән сәер хикәяте дә җанымны сагыш бишегенә сала. Бу хыялы егет тагы. Минем кебек таулар белән саташкан исәр, ашкынган, хыял тауына менгән. Анда берни тапмыйча, кире өенә кайтып киткән. Ник дәшмисең, Наргизә? Дип кабатлый Сәлим. Бу әкият түгел. Түгел. Чөнки чынлап та шулай. Һәр кешенең бәхете туган җирдә. Таулар, диңгезләр белән саташып йөрисе дә юк. Бер кайда да бәлеш пешереп көтеп тормыйлар. Кайда тудыгыз, шунда торыгыз диелгән бит изге китапларда. Чит җирләрдә каңгырып йөрүдән бәхет артмый. Хәтта ташка да туган як җылысы кирәк. Килешәсеңдер бит, Наргизә? Аңладым, Сәлим. Минем бакчага таш атып сөйлисең. Менә кайттым бит инде. Башка бер кая китмәм. Туган авылымда таш булып ятармын. Бәлки берәр җылытучы да табылыр. Сәлим мине кочагына ныграк кыса. Табылыр. Аны әллә кайлардан эзләп йөрисе юк. Күрә белергә генә кирәк. Мин дәшмим. Башыма сәер уй килә. Һәр күңелнең үз җылытучысы бардыр ул. Үзенә генә дигәне. Чит җан җылысын тоеп та булмыйдыр. Ялгызың тилмереп йөрмә инде, Наргизә. Җитәр. Әйдә өйләнешик тә бергә яшик. Чык миңа кияүгә. Бергә җиңелрәк булыр. Мин уйлармын, Сәлим. Тик син ашыктырма, яме? Минем наратта булганым бар. Шуңа күрә нефтчеләр урамын бик тиз таптым. Йортны да, квартирны да таптым. Анысы авыр булмады. Тик менә ишек төбенә килеп баскач, әллә нигә куркып каушап калдым. Билгесезлек иркетә иде. Илнарның кабул итмәвеннән, чит ят күрүеннән курыктым мин. Энем бу дөньяда бердән бер якын кешем. Туганым, газиздән газизем. Соңгы өмет шатлыгым. Әгәр аны да югалтсам, миңа бу җирдә буталып йөрисе дә юк. Ул чагында яшәүнең бер мәгънәсе калмый. Кыңгырау тимәсенә басарга кыюлыгым җитмичә, баскыч тоткасына сөялеп торганда, каршыдагы ишек ачылып китте. Аннан чүпчиләге күтәргән кечкенә башлы, шакмак гәүдәле бер әби килеп чыкты да, минем тарафка сынаулы шикле караш ташлап аска төшеп китте. Ул кире менгәнче миңа тизрәк кереп китәргә кирәк. Югыйсә юк-бар сорау биреп төпченә башлавы бар. Кем син, кемгә килдең, нишләп монда торасың? Шәһәр карчыкларын беләм инде. Алар эттән дә булайрак сак уяулар. Ишекләре төбендә күренгән һәр ят кешедән шикләнеп, милиция дип кычкырырга гына торалар. Үземә кирәкле квартирның кыңгырау тимәсенә үреләм. Кыңгырау тавышы ишек аша ишетелеп, елмаерга мәҗбүр итә. Мяу, мяу, мяу. Кемдер сак кына басып ишеккә килә. Йозак ачкычын бора. Каршымда Кифая апа пәйда була. Бер мизгел эчендә аңардагы үзгәрешне чамалап алам.
ябыккан, суырылган, йончыган, картайган. Кифая апа бер сүз дәшми, миңа текәлгән килеш тора таштай катып басып тора. Аннары әкрен генә артка чигенә. Кулы белән генә кер үт дип ишарәли. Киеренке тынлыкны үзем бозам. Исәнмесез, Кифая апа? Әйт инде. Ни булса да әйт. Карашың белән үтерәсең ич. Ачулан, сүк рәхәтләнеп, тик болай карама миңа. Ниһаять бер сүз ишетәм. Киреп утыр. Мин диванга, ул каршыдагы кәнәфигә урнаша. Кулларын кушырып туп-туры күземә текәлә. Карашымны яшермим. Үги анама сынап карыйм. Күзләрендә сөю балкышы сүнгән. Тормышы җиңелләрдән түгел икәне борчулы йөзенә язылган. Элек биленнән булган озын чәчләре малайларныкы кебек кып-кыска калган. Алар хәзер кара түгел, бакыр төсендә. Шаларганга буяп йөридер инде. Әнә бит шигәләрендә буявы уңганмы, буялмый калганмы, көмеш чәчләре ялтырап тора. Сизәм, күрәм. Кифая апаның минем белән сөйләшергә теләге юк. Йөзе караңгы, карашы төксе. Чакырылган, көтеп алган кадерле кунак түгел шул мин. Ләкин болай бер-берсен өнәмәгән мәчеләр сыман сырт кабартып утырып булмас. Нидер әйтергә, сөйләшергә, аңлашырга кирәк. Күңелдәге тиерләрне кабат учлап, баш иеп чыгып китәр өчен килмәдем ич монда. Мин авылда булдым, Кифая апа. Барысын да беләм. Белми кая барасың. Курыкма, синең өстә яшәргә килмәдем. Илнарны күрәсем килә. Шулаймы ни? Кифая апа, беләм, мин гаепле. Рәхмәт, юаттың. Син белгәннән ни үзгәрәсең? Мидхәтне кайтарып булмый. Кайтарып булмый. Әнине дә, әтине дә кайтарып булмый. Йортта юк. Иң башта зиратка кергән идем. Рабига апаның каберен күрдем. Менә шулай, Кифая апа. Әнисез калуның, ятимлекнең ни икәнен хәзер син дә беләсең. Тик сиңа ничә яшьтә? Миңа ничә? Кифая апа кисәк урыныннан кузгала. Ярар, сүз белән тамак туймас. Шәй куйым. Ашыккансыңдыр. Киләсеңне белгән сыман күп итеп кыстыбый пешергән идем. Ул шулай дигәч, күңел җылынып китә. Үз йортыма, якын кешеләремә кайткан сыман тоела башлый. Карашым белән бүлмәне айкыйм. Квартир ят булса да, монда безнең йорт исе. Һәр нәрсә таныш, күңелгә якын. Китап шкафы, сервант, түгәрәк өстәл, диван. Җансыз әйберләр дә шулай якын, үз булыр икән. Өйдә тынлык. Кифая апаның савыт-саба шалтыратуы, су агызган тавышлар гына ишетелә. Балалар кайда икән? Илнар кайда? Наргизә, табынга кил. Мин авылдан алып килгән күчтәнәчләрне өстәлгә тезәм. Буш кул белән барып кермәссең яхшы түгел дип Фәрди апа йомыркалар, авыл каймагы, сөт үзе пешергән күмәчне биреп җибәргән иде. Кифая апа рәхмәт әйтеп аларны алып куя. Илнар кайдасың, Кифая апа? Лагерда алар. Дилбәр дә, ул да. Үзем ял алып квартирны ремонтларга ниятләгән идем. Мин сүземне әйтә алмый тукталып калам. Бәрәш, кичкенә малайның исемен дә белмим ич. Ни гаҗәп, Кифая апа мине сүзсез дә аңлый. Данис бакчага йөри. Быел укырга керергә җыенабыз. Әнекәем, кайчан гына туган малай инде мәктәпкә бара. Туганнарымнан читтә,
Әтине, энемне күрми узган ай елларымны кызганып, йөрәгем тагы бер кат сыкрап куя. Табын артында да сүз әллә ни ялганмады. Гүя чит кешеләрбез. Хәер, кайчан үз булганыбыз бар. Карашымны Кифая ападан яшереп ашаган эчкән булдым. Тик ризыкның тәмен тоймадым. Авыр. Әйтеп бетергесез авыр. Гаеп хисе җанны сыта изе. Таптый. Данисны алырга бакчага бергә бардык. Үзем теләп ярдым. Әтинең улын тизрәк күрәсем килде. Каршыма гүя кечкенә Илнар йөгереп чыкты. Шул ук карлыган күзләр, куе керфекләр, түгәрәк йөз, туры кашлар. Данис башы аягы белән әти малае иде. Әнисенә тамчы да охшамаган. Шуңа күрә бер күрүдә үз иттем. Кычы баласым, йомшак яңакларыннан үбәсем килде. Ләкин энекәш миннән ятсынды. Хадым сайын үкенеш тә үкенеш. Шул гомер качып йөрмәгән булсам соң. Ул чагында әтигә охшаган бу сикемле малай апа дип миңа килеп ягылыр иде. Тагын бер якын туганым булыр иде. Бу дөньяда туганнарың күп булу начармыни? Минем кичерешләрне Кифая апа сизде. Улын үз иткәнне дә аңлады бугай. Шуңамы карашы җылынып китте. Ана күңеленә юл бала йөрәге аша сузыла икән. Улым, бу синең Наргизә апаң, диде Кифая апа. Син кайдан кайттың? Дип сорады Данис. Ирактан. Бик ирактан. Син самолетка утырып кайттыңмы? Юк, поезд белән. Тыкы-тыкы дип җырлый торган шундый узын, зур машина. Минем поезд күргәнем бар. Без әни белән вокзалга барган идек. Данисның кулын бер яктан Кифая апа, икенче яктан мин тоткан. Данис безне берләштерде. Шул кечкенә генә кеше үзе дә белмичә әрнүле үпкәле ике ятим күңел арасына күпер салып куйды. Данис әтиемнең улы, энекәшем, туганым. Ул да минем кебек үк Солтанов фамилиясын йөртә. Шулай булгач, аның әнисе дә миңа чит ят булырга тиеш түгелдер. Син миңа нәрсә алып кайттың? Дип сорап куйды кинәт Данис. Оятымнан җир тишегенә кереп китәрдәй булдым. Вәт башсыз, кем инде сабый янына буш кул белән килә? Кесә ягы такыр анысы. Әллә ниси белер җай юк. Шулай да баланың күңелен күрергә кирәк. Әйдә кибеткә керәбез. Мин сиңа туңдырма алып бирәм. Үзең яратканны. Туңдырма янына берничә киндер сюрприз да өстәлде. Йомырка эченнән машина килеп чыккач, Данисның күзләре очкынланып китте. Авызы колакка җитте. Өйгә кайткач, ул мине үз байлыгы белән таныштырды. Киндер сюрпризлар белән шактый зур тартма шыплап тулган иде. Әтиемнең төпчеген бик яраттым. Үз иттем бит әле мин. Кифая апа күрмәгәндә генә әле чәченнән сыйпап, әле куеныма кысып иркәләп үбеп алам. Тик малайга минем мәхәббәт тансык түгел. Кагылсам ризасызлык белдереп ыңгыраша, читкә әтә башлый. Чөнки аны яратучы назлаучылар бу ят ападан башка да җитәрлек. Әгәр исән сау булып вакытында туса, Янгураз белән безнең улыбызга 3 яшь булыр иде. Шул турыда уйласам, бәгыргә яшь тиелә. Данисны йоклаткач, Кифая апа белән бик озак сөйләшеп утырдык. Үткәннәрне искә төшереп елашып та алдык. Соңлап булса да бер-беребезне аңладык кебек. Язмышлар уртак. Икебез дә үз парларын мәңгелеккә җуйган сыңар канатлы яралы кошлар. Наргизә, теге чакта син мине аңларга теләмәдең. Гаепләдең генә.
Беләм, миңа уй итеп шулай иттең. Бәлки чынлап та, ул чакта үзем дә артыгын кыланганмындыр. Нишлим соң? Үләргә җитешеп яраттым бит Мидхәтне. Гомерем буе аны гына яраттым. Башка бер кемгә күңелем ятмады. Көнче кешеләрнең сүзе генә аерды бит безне. Аңлашасы урынга, янәсе үч итеп беренче очраган кешегә ярдәмдә киттем. Яшь чакта кан кызу, алдын артын уйлап туру юк. Ирем үлгәч ичмасам күз алдымда булыр. Һәр көнне күреп, хәлен белеп яшәрмен дип авылга кайткан идем. Менә ничек килеп чыкты. Тыйып булмый ул хисне, Наргизә. Бер ничек тә тыйып булмый. Кайнар күмер өстенә төшкәндәй бәргәләнәсең. Син әле аңламыйсың. Синең алай яратып караганың юктыр. Бар, Кифая апа. Минем дә яратып караганым бар. Һәм мин аңа янгуразым турында сөйлим. Кифая апа сабыр гына тыңлый. Күргәнсең икән син дә, ди. Аннары башын учлап уйланып торганнан соң күземә туры карап әйтеп куя. Наргизә, китмә син бер каяда. Яшик шунда бергә. Миңа да җиңелрәк булыр. Уңайсызланма. Бу йортта синең дә өлеш бар. Шит кешеләр түгел, сыярбыз. Шулай итеп мин Кифая апа янында калдым. Икәү җиң сызганып квартир ремонтларга керештек. Бер кайчан булай дәртләнеп, тәмләп, ләззәтләнеп эшләгән юк иде бугай. Мин бит гашыйк булдым. Үзенемә, Даниска. Һәр иртәне аны бакчага илтәм, кичен барып алам. Шул бала белән аралашу минем өчен җан рәхәте. Кычаклап йокламыйм гына инде үзен. Кифая апа көлә. Үзеңә бала табар вакыт җиткән. Әниләр инстинкты уянган синдә, ди. Бәлки шулайдыр да. Яшь бара бит. Табигать дигәнең барыбер үзенекен итә ул. Ремонтны йокы бүлмәсеннән башладык. Җәйгә яз күк сыман зәңгәр суа бойлар ябыштырып чыккач, бүлмә иркенәеп, яңарып киткәндәй булды. Икәү булгач рәхәт шул. Ялгызым ничек йырып чыгармын дип котышып торган иде. Минем бәхеткә кайткансың икән, ди Кифая апа. Аның сүзе йөрәгемә май бал булып ята. Әле дә кайттым, әле дә килдем дип сөенәм. Сөйләшә-сөйләшә икәү тәрәзә буйыбыз. Кифая апа зарланып та ала. Ялгызына 3 бала белән җиңел түгел. Наратка килеп урнашырга аны мин дарабый күндергән. Танышыт Нарат нефттә эшли икән. Шуның аша Кифая апаны яхшы эшкә, конторга урнаштырган. Авыл җирендә хуҗалыксыз, малсыз яшәп булмый. Бер ялгызым ничек тартыйм? Булмый ул миннән. Андагы хезмәт хакы да инде үзең беләсең, тиеннәр генә түлиләр. 3 баланы аякка бастырасы бар. Барысын уйладым, үлчәдем дә, күчәргә тәвәккәлләдем инде, дип акланды ул миңа. Йортыбызны сатканга үзен гаепле сизә ахыры. 2 йорт, сыер, бузау хаклары менә шул 2 бүлмәле квартирга керде дә китте, Наргизә. Әле анда да кеше искесенә кереп утырдык, балконы да юк. Быел гына ремонтка акча арттыра алдым. Син дә эшкә урнашсаң, бергәләп җиңелрәк булыр иде. Җиткереп бетерә торган түгел. Бер тишекне ямыйсың, икенче җирдән сыпылып чыга. Ашау белән генә түгел, балаларны кешечә киендерәсе дә килә. Кифая апаның сүзе күңелгә канат куйды. Мин биредә артык җан түгел, туганнарыма кирәк. Әгәр син кемгәдер кирәк икән, димәк яшәвеңнең мәгънәсе бар. Дөнья буйлап куып йөртүче, алга өндәүче максатың бар. Кая урнашырмын икән соң, Кифая апа? Хәзер халык сатуда, базарда инде. Исең китмәсен. Сезнекеләрдә хәерчелектән качып шунда чыгып басты. Түләмиләр бит мәктәптә. Сату эше өчен академик булу кирәкми. Акча саный белсәң шул җитә. Билгә алъяпкыч ябып, бөеремә таянып, базарда сатып торуымны күз алдыма китердем. Ярыйсы күренеш.
Башыңа төшсә башмакчы булырсың. Тик ни сатармын икән? Күлмәк ыштаннар, чәй, кәнфит, тавык, балык. Шул чак ният базары искә төште. Боек күкел, сатып алың гүзәл, канча турады. Бик күңелле булачак бу, кулдан килер кебек. Анда да тора салып чыгып булмыйдыр бит, Кифая апа. Товары кирәк, урыны, дим. Алары синең кайгы түгел. Безнекеләр кара халыкка ялланып эшли. Товар да, урын да аларныкы. Бөтен базарны шулар басты инде. Сәер. Тегеннән урыс татарны кудылар да, хәзер үзләре монда хуҗа булып йөриме? Алай дигәннән, Фатыйма апаларның хәле ничек икән? Хат язам дигән иде бит ул. Хат авылга киләчәк. Кайгырма, барыбер монда җибәрәчәкләр аны, ди Кифая апа. Минем адрес бар анда. Почта кызларына калдырдым. Анысы хак. Кирәк булса эзләп табарлар. Кифая апаның адресын миңа Сәлим биргән иде. Әбине дә күреп кайтасы иде, дим мин. Мин ялда чакта бергәләп барырбыз. Үземне генә җибәрергә куркасыңмы? Куркам да шул. Сиңа эләгәчәк, белеп тор. Ничек анда сыйды икән әби? Хәмидә апага якын килерлек түгел иде бит. Мин дарабы исән чакта сыяр анысы. Ул исән булсын диң. Уф, Наргизә, башым әйләнә. Бу яу исенә исердем ахыры. Ташла, артыбыздан куучы юк. Сөтләп чәй ичеп алыйк әле. Ял көнне лагерга бергәләп барырбыз. Илнарны күрерсең дигән иде Кифая апа. Ниһаять түземсезләнеп, дулкынланып көткән бәхетле көн килеп җитте. Түгәрәк эчендә әйләнүче тиен кебек бер үк сукмакларда буталып йөрим бугай мин. Менә кабат 18нче җәемә кайтып, кайчандыр үзем эшләгән лагерь капкасы төбендә басып торам. Хәзер биредә минем энем ял итә. Сез шунда көтеп торыгыз. Мин аларны чакырып киләм дип китеп барды Кифая апа. Данис тик тормый. Шәп кенә чыбык табып алган да, шуның белән кычыткан әрекмәннәр кыйнап йөри. Ни кызыгын табадыр. Малай шалайга ватарга җимерергә булсын. Мин тирә-якны күзәтеп, теге җәйне искә төшерәм. Менә шунда Әхсән исемле егет белән тарткалашып басып торган идек. Мине эзләткән, көткән арада кыйма тактасына пыяла кисәге белән кыра-кыра алдап әйткән исемемне Гөлнара дип язып куйган иде. Ул исем генә түгел, кыймалар да юк инде хәзер. Аларны тимер рәшәткәгә алыштырганнар. Корпуслар шул ук, таганнар да шул ук. Үткәннәр белән очрашу күңелгә моң сагыш сала. Гомереңнең мәңгелеккә китеп югалган көннәрен кызганып юксынып куясың. Карашым лагерь ягына юнәлә. Асфальт җәйгән киң сукмак буйлап Кифая апа килә. Бер ягында Дилбәр, икенчесендә Илнар. Һәр хәлдә шулай булырга тиеш. Башка кеше була алмый. Әгәр урамда күрсәм, мин Дилбәрне генә түгел, Илнарны да танымый үтәр идем. Икесе дә тартып үстергән кебек ябык озыннар, муен озын, кул-аяклар озын. Үсмер чакта бер ара шыксыз үрдәккә охшап каласың бит. Аларга каршы атлыйм. Дулкынлануым чамасыз. Илнар, мин энемне кычып алам. Шатлыклы да, әрнү үкенечле дә хисләрне тыя алмый сулкылдап елап җибәрәм. Илнар уңайсызланып кочагымнан аерыла. Кызарган бүртенгән йөзен читкә борып, иренен чәйни. Мин аны йотылып күзәтәм. Үзгәргән Илнар. Җитдиләнгән. Борын астында йомшак төкләр куйырып, каралып киткән кебек. Мине менекәшкә дә мыек чыгып килә. Ул миңа карамый, дәшми. Аның күңелендә ниндидер көрәш бара күрәсең. Шул гомер кайдадыр югалып йөргән бу качкын апаны кабул итәргәме? Ләзрәк үпкәләргә, якты чырай күрсәтми газапларгамы? Дилбәр безгә кызыксынып карап тора. Кифая апа Илнарны үз итеп иңеннән кага да,
Апаң белән иркенләп сөйләшегез, улым. Без Данисны барлап килик әле. Урманга кереп китмәсен тагын дип, кызы белән бергә капкага таба юнәлә. Апалы-энеле кулга-кул тотынышып, сукмак кырындагы эскәмиягә килеп утырабыз. Илнар аптырап калган кебек, үзен ничек тотарга белми. Бәлки, мин аның өчен бөтенләй югалганмындыр. Ул мине күңеленнән күптән сызып ташлагандыр. Балаларның хәтере кыска. Алар бары хыянәтне генә гомер буе оныта алмый. Ләкин мин бар, исән, минем буласым, туганлык җепләрен кабат ялгыйсым килә. Шуңа күрә күзләренә текәлеп, энем күңеленә юл эзлим. Аңа якынайырга телим. Тик кирәкле сүзләрне таба алмыйм. Илнар, энем, зинһар үпкәләшмик. Туганнар булып калыйк. Бу дөньяда синнән дә якын кешем юк. Илнар миңа карамый гына сорап куя. Син хәзер безнең белән яшисеңме? Сезнең янда, Илнар. Сезнең белән бергә. Кая барыйм тагын? Без Данис белән дә дуслаштык инде. Ул сиңа охшаган. Гел синең бәләкәй вакытың инде. Әти малае. Әти сине көтте. Эзләде. Беләм. Син кайда йөрдең соң? Майлысуда. Фатыйма апаларда яшәдем. Әти янда хат язган иде. Фатыйма апа алдаган икән. Ул бит Наргизә бездә юк дип җавап биргән. Ана шуланма, энем. Фатыйма апаның гаебе юк. Мин шулай алдап яздым. Дөрес эшләмәдем шул. Хәзер үзем дә бик үкенәм. Тик үкенүдән файда гына юк. Әти сагындыра. Илнар читкә борылып күзләрен сөртеп ала. Минем дә күзгә яшь тыгыла. Энемнең каршына тезләнеп, кулларын кысам. Без хәзер гел бергә булырбыз. Мин сезне башка бер кайчан ташламам. Үпкәләмә. Кичер мине, энем. Илнар кулын тартып ала. Дәшми, һаман читсенә, ятсына бугай. Үсмер чакта шулай кыргыйрак буласың инде. Мин исә аннан карашымны ала алмыйм. Энемдә әти чалымнарын күреп шатланам. Сыңгарада әллә нишләдем әле. Артык нечкәреп киттем димме? Күздән яшь тамарга гына тора. Энем олыларча бик җитди итеп әйтеп куя. Әльяры яни, Кифая апа бар, яхшы кеше ул. Мин беләм, аңладым. Ул үзе мине наратта калырга күндерде. Син аңа авыр сүз әйтмә, апа. Рәнҗетмә әнине. И бала, теге чактагы кыланмышларымны һаман онытмаган икән әле. Юк, Илнар, рәнҗетәмме соң? Син борчылма. Без Кифая апа белән дуслаштык, аңлаштык инде. Юлга аласы төенчекләрне алдан хәзерләп, ишек төбенә чыгарып куйдык та, идән буярга керештек. Яхшы булды бу, зур эш эшләнде. Без кайтканчы кибеп тә куяр, диде Кифая апа. Бөтен җиремнән ацетон буяу исе килә. Ялгыш бер ычкын төшсә дә учакка әйләнәм бит хәзер, дип көлдем мин. Алла сакласын диң, шулай янып үлүчеләр бар. Үзем дә исердем бугай, тизрәк урамга чыгыйк. Өчәүләп вокзалга юнәлдек. Исәбебез бер-ике кичәлмәттә кунак булып кайту. Ике куянны бер юлы тотмакчы булабыз. Идән дә кибә тора, әбине дә күреп кайтачакбыз. Әбине бик сагындым. Тизрәк күрәсем килә. Ачуланса ачуланыр, анысына гына түзәрбез. Үз әйтмешли, үз бакчаңда үскән кычыткан чакмый ул. Кифая апа юлда сөйләп килде. Миндар абыйларда март айында гына туй мәшәкатьләре булган. Венераны кияүгә биргәннәр икән. Уфага ук китеп барган. Хәзер ишәү генә яшәп яталар. Миндар абый да, Хәмидә апа да эшли икән.
Әби көне буе өйдә ялгызы. Без килгәндә Хәмидә апа өйдә иде. Сменалы эшкә күчкән икән. Ул Кифая апаны бик ачык каршы алды. Данисны да аркасыннан кагып сөйгән булды. Ә миңа мыскал да игътибар юк. Ләммим. Әйтерсең, мин кеше дә түгел. Әйтерсең лә күзгә күренмәс бәндә. Бары бушлык кына. Күрмәсә, сөйләшмәсә тагы. Оның янына килмәдем лә. Шуңа да Хәмидә апа янында озын-озак тоткарланмыйча, тизрәк әби бүлмәсенә уздым. Миндар абыйларның квартиры 3 бүлмәле. Венераныкында хәзер әби яши икән. Аяк очына гына басып бүлмәгә кердем. Әби өстенә мамык шәлен ябынып караватта ята иде. Бер кулын маңгайына куеп күзләрен каплаган. Икенчесе күкрәк өстендә. Нечкә бармаклары хөрмәт эшләрен ефәк җипкә тезеп үзе ясаган дисбесен кысып тоткан. Күңелгә мөлдерәмә тулган шатлык хисләрен көчкә тыеп, бүлмә уртасында тын гына басып торам. Әбинең йокысын, тынычлыгын бүләсем килми. Ләкин ул янында кемдер барлыгын барыбер сизде. Сискәнеп башын күтәрде. Миңа бераз текәлеп торганнан соң тыныч кына: «Син кайттыңмыни, кызым?» диде. Әбинең тавышы элеккечә кырыс түгел, йомшак, көчсез иде. «Кайттым, әби. Кияү ни хәлдә соң? Ул да кайттымы?» Башта аңламый тордым. Аннары башка барып җитте. «Әби, мин Венера түгел. Мин Наргизә бит». Әби кулын селтәде дә кабат йөзен каплады. Аннары шул саташуларым дип әрнү белән ыңгырашып куйды. «Раббым, акылымнан да яздырма инде. Ла хавля ва ла куввата илля биллахи алиyyil газим». Мин карават янына килеп чүгәләдем дә, йомшак кына әбинең иңеннән, беләгеннән сыйпадым. «Әби, син саташмыйсың. Бу мин, Наргизә. Мин чынлап та кайттым». Әби тагын калкынды. Тынык күзләре бик озак миңа төбәлеп торды. «Ник кайттың? Син бит Мидхәтемне үтердең. Ни йөз белән каршыма килдең? Тилебәрә нурлык ашаган нәмәстәкәй». Бу сүзләрне ул элеккечә ярсып, кычкырып түгел, пышылдап, әрнеп әйтте. «Әби, ул миңа сүз әйтергә дә ирек бирми кисәк бүлдерде. Кая, торырга булыш әле миңа. Билемне кузгаттым. Әлдә таралмый инде бу кортлы сөякләр. Картайганда кыл җайган шул». Мин әбине аркасыннан кычып торгызам да, артына мендәр салып диварга сөяп утыртам. Үзем аның янына карават читенә урнашам. Сагынган карашым газиз, кадерле йөзгә төбәлә. Әби картайган, кечерәеп, бөрешеп калган. Йөзенә кадәр ябыккан, тире дә сөяк кенә. Борыны, ияге очлаеп тора. Шәһәр һавасы килешмәгәнме? Әллә хәсрәт җиле кагылгангамы? Бу йөздән нур качкан. Саргаеп, төссезләнеп киткән кебек. Хәтта куе кашларына кадәр агарып, күзенә салынып төшкән. «Алла, ничекләр генә яшәп бетәргә бу дөньяда?» дип ыңгырашты әби. Ахрысы бик сызлана иде. Бераз хәл җыеп утыргач: «Ул да булдыңмы әле син?» дип сорады. «Әйе, әтинең каберен күрдем. Мин бик үкенәм, әби»,
Ләкин әби соңгы сүзләремне гүя ишетмиде. Йорт исәнме анда? Исән. Теге килмешәкләр тирескә батырмаганмы? Бөтен нәрсә урынындамы? Урынында, әби, кайгырма. Бакчаны карыйлармы? Карыйлар. Мин кайтканда бәрәңге күмәләр иде. Әби ачынып уфтанды. Раббам, ирекле көннән гомер иткән йортыңны ташлап кит инде. Сатмаска иде дә бит, тыңламады Кифая. Ходай ярдәм бирер иде әле. Авылда ни хәлләр бар? Үлем китем юкмы? Хөсни Җамал әби үлгән. Котылган икән бичаракай. Ул да рәхәт күрмәде инде. Күршеләр исән саумы? Кемнәрне күрдең? Исәннәр иде. Мин Фәрди апаларда кундым. Ул сиңа сәлам әйтте. Онытып та торам. Хәйер итеп шәй дә җибәргән иде. Әби бисмилла итеп шәйне алды да, учларын йөзенә китереп дуга кылды. Шул чак үз бүләгемдә искә төште. Ният базарыннан әбигә атап шәмәхә чәчәкләр сибелгән ялтыравыклы яшел яулык алган идем. Шуны әбигә суздым. Әби аны әйләндереп карады. Бигрәк матур. Яшьрәк чакта шундый яулыклар булса икән ул. Кайчан, каягына бәйлим инде мин моны. Дөньяга чыгасым бармы? Көне-төне шул таш капчыкта бикләнеп ятам. Әниеңнең рәнҗүләре төшкәндер инде. Картлык көнемдә рисвай булдым. Шулай да яулыкны пөхтәләп төреп, түшәк астына тыгып куйды үзе. Әби, ияләштеңме инде монда? Калганына түзәрлектә. Убырнылары бик ипсез. Һич җайлаша алмыйм шуңа. Тәһәрәтләнгәндә суны түгеп бетерәм. Хәмидә ачулана аннары. Әби үпкәләгән сабый төсле иренен турсайтып куйды. Аннары ятыннан качар урын тапмагандай, башын боргалап, идәнгә төбәлде. Әтәм ыстырамы? Өйдә йомышлап ят инде. Әбием миңа шундый кызганыч булып тоелды. Күңелем нечкәреп аны кочаклап алдым. Ул башта кымшанмый, таш курчак кебек катып утырды да, ахыр чиктә сабырлыгы бетеп, мине йомшак кына этеп җибәрде. Тешеләнергә яратмый торган кырыс гадәте һаман калган икән. Минем аңа сыенасым, иркәләнәсем килә. Үзеңне каккан кешегә әллә ныграк та тартыласың инде. Әби миңа язмышыма бөтенләй битараф икән. Хәлемне дә сорашмый дип иштән генә үртәлеп үпкәләп торганда, сүз ниһаять миңа күчте. Син кайда инде хәзер? Атаңнан качып йөри торгач, үзең дә йортсыз калдың бит. Зимагур. Без әби белән озак кына сөйләшеп утырдык. Соңра Кифая апа кереп, ул да сүзгә кушылды. Ләкин әби аңа әллә ни ачылып китә алмады. Йортны сатканга үпкәсе зур иде ахыры. Аның каравы Данисны күреп сөенде. Күңелендә булган бар җылы, бар наз шул бәхетле җанга эләкте. Аны аркасыннан кага-кага: "Игел улым инде бу бала, охшаса да охшар икән әтисенә. Бит хәтемне күргәндәй булдым", дип такмаклады. Киткән чакта әби күземә мөлдерәп карый-карый, кулларымнан тотып ялварды. "Бөтен өметем синдә, балакаем. Калдырма мине монда. Сагынуларга түзәр чамам юк. Якта дөньяның бер яме калмады. Зинһар алып кайт авылга.
соңғы сулышымны алыр үшін болса да алып қойд. Андый-мындай хәл болса, әтиең янына жерләрсіз. Әби миңа бірінші тапқыр балақайым дейді.